kütüp yaşayım. Salkın kıştan ige buyukmin. Şul kışlarının hater buranında maturluklar birde yok meni. Şul kışlarının hater buranında maturluklar birde yok meni. Ömür boyu şeyler kütüp yaşayım. Şeyler ütelerde ekiteler. Onun ütüleri birini tügel. Ömür yımgağımını süteler. Onun ütüleri birini tügel. Ömür yımgağımını süteler. Ömür boyu şeyler kütüp yaşayım. Utken turmuş hazır temletiş. Kolgan yolunu utip çıgarışın. Bir Hudayım bir şemina kış. Kolgan yolunu utip çıgarışın. Bir Hudayım bir şemina kış. Ömür boyu şeyler kütüp yaşayım. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Башкортстанның атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм абый Маликов. Рөстәм абый, исәнмесез, хәерле көннәр. Hayırlı günler. Менә шул кадәр матур, моңлы җыр белән башлап җибәрдек бүгенге тапшыруыбызны. Ул уйландыра да, ничектер гыйбрәт тә бирә торган җыр шикелле тоелды миңа. Менә сүзләрен бик игътибар белән тыңлап утырдым. Бу нинди җыр, каян килеп керде сезнең репертуарга? Шуны әйтеп үтегез әле башта. Білесізме, аның қоян келіп кірді деп мен аны өзім генә маташтырдым инде. Менә ничек. Не үшін дегенде, мен жай көне туган кеше, қыш көнін яратам әлбәттә. Жылның бүтін фасылларын яратам. Әмма ләкин бірінші орында жай деген сөз бит инде ул. Гомумән җәйләр көтеп яшим дигән сүз ул бары тик җәйне генә көтү дигән сүз дә түгел әле ул. Ул киңрәк мәгънәдә. Әйтик, ниндидер шатлыклы хәбәрләр, шатлыклы вакыйгалар. Җәйнең матурлыгы кебек матур. Әйе, менә шундый шуларны көтеп яши. Кеше шулай яши бит инде, һәммә кеше дә. Өмет белән һаман яши. Өмет белән, әйе. Шуңа күрә
Kütken, tizgine kütüp algan bir tiz yokka da çığa bit mine. Jey ol tizgine ütede kite. Sizmi de kalasın. Әйе. Mine eli yoңagına jeyge kirdik, bugün 10-nчы число. Әйе. Mine şol. Жырның сүзләре дә көй дә үзегез. Әйе. Менә сез үзегез әйтеп үттегез, Рөстәм абый, мин җәй көне туган дип әйбет. Тиздән, бик тиздән сезнең туган көнегез генә түгел, юбилейгыз җитәчәк әйбет. Сезгә 75 яшь тула, 20 июль көнне туган көнегез, юбилейгыз булачак. Менә шул уңайдан бирим әле башта бер-ике сорауны әйбет. 75 яшькә җиткән Рөстәм Маликов, ул нинди уйлар, нинди планнар һәм нинди хыяллар белән яши? Бухты. Siz миңа бит бирәсез теге 20 яшьлек кешегә биргән сорауны. 20 яшьлек кеше сорау җавабы белән 75 яшьлек кешенең соравында аермазыр була шул менә. Минем 75 яшьлекне ишетәсем килә. Planlar инде бик көчле, хотя бы 100 яшькә хәтле җитәргә дигән план бар. Амин. Так шу. Хыял. Хыялсыз кеше яшәмәй инде, хыялларны кешегә хәзергә бик ашасым килмәй. Хыялланып яшәйм ömür буе. Хыялланам да яшемнең саны исемә төшә дә, туктап тор инде. Хәзер хыялланудан дигән фикерләр дә килә. Менә шундый. Менә уйлар ниндирәк? Уйларны шул позитив уйлар итәргә тырышам инде, уйлар. Уйлар аннан соң әйтәләр бит, үткәннәрне бик уйларга ярамый, фәлән төгән диләр. Мин ул кешеләргә ышанмыйм. Үткәннәрне уйламыйча булмый, чөнки аны үткән белән бүгенгене чагыштырып яшисең. Әгәр дә синең үткәнеңдә тормышың авыр икән, бүген әлбәттә ул җиңел 100 мәртәбәгә җиңел. Шуңа күрә киресенчә дә булырга мөмкин. Минеке менә үткәндә инде бик төрле вакытлар булды. Ачлы туклы яшәгән вакытлар безнең заманда, менә мин үскәндә электр уты да юк иде, радио да юк иде. Ләкин менә ничектер мин шушы музыкага, җырга тартылдым. Минем артист буласы килде. Вот, шул. Укытмыйсызмы артист булганга? Сез бит яшь килгән кеше түгел җыр сәнгатенә. Әйе, мин инде картайып килдем монда. Мин консерватория битергәндә мен 31 яшь иде. Шуның нәкъ 31 ел филармониядә эшләдем инде. Тагын 10 елга якын культура институтында укыттым. Мин үзем башта шуннан башлыйм әле сүзне. Мин үзем сезне балачактан ук телевизордан тыңлап, сезнең җырларыгызны, тавышыгызны ишетеп үскән кеше бит. Сез бит 90-нчы елларда иртәрәктәдер инде бәлки бит. Менә мин хәтерлим, бик каты популяр булган Рөстәм Маликов дип әйткән заманнар бар иде бит. Siz Башкортстанда бит әле үзегезнең җыр сәнгатыгыз белән башлап китеп, шунда аеруча популяр булган кеше, бик тиз арада ат казанган исемендә алган кеше. Менә ни өчен нәкъ Башкортстанда шул кадәр зур популярлыкка ирештегез икән? Сез моның үзегез уйлап караганыгыз бармы? Аларны уйлап йөргәнем юк минем. Әмма ләкин үзем дә аңламыйм инде. Мин бер җыр җырладым да яңа елны каршыларга Казанга кайтып киттем. Килсәм мине бүтән кеше таный. Нинди җыр иде ул? Телевизордан. Ул авыл кие дигән җыр инде, татар халык кие. Үзе ул аның сүзләре нинеки, без минем әтинең энесе Гани Габдрахманов дигән кеше.
Әтием Гали Маликов, менә бер туганнар. Әйе. Аның инесе Гани Габдрахманов. Элекке заманда ничек? Ике туган, икесенең ике фамилия. Сүзләре аныкы. Анык татар халык сүзләре дип җырлыйлар. Әмма ләкин аның сүзләре аныкы. Квартира аламда кайтып китәм Казанга дигән стратегик шундый ниләр бар инде, планнар бар иде. Миңа әйттеләр, 1 елдан бирәбез квартира дип. Ну, мен әйтәм, 1 елдан квартира алганда кайтып китәм дип уйлыйм инде үземчә. Ну, Кайтарып җибәрмәде. Юк. 4 елдан соң бирделәр. Башта Казанга бирделәр. Аннары гына фатирны бирделәр. Аннан 4 ел узды. Ну бит намус дигән әйбер бар. Ничек кайтып китәсең? Мин бик каты җайлы гына уйлаганым да алай булмый икән. Тагы 4 ел эшләргә туры килде. Шулай итеп 8 ел шунда эшләдем. Менә шул аннарысын инде Казанга кайткач, сез чынлап та бит Рөстәм абый бик популяр булып, гомумән җыр сәнгатенең бөтен тәмен, бөтен теге үзегезнең үзенчәлекле тавышыгыз белән бик матур җырларыгызны башкарып, сез Казанда да популярлык яулаган җырчы. Ну, Уфада минем ныграк популярлыгым минем мгновенно теге бик нык популяр идем. Монда кайттым, мине бер кеше белмәй, мин башта әле аптырап, нитеп калдым теге шүрләп түгел инде, каушап калдым. Ну, әкрен генә монда да инде белә башладылар. Чөнки мин җыр сәнгатенең bütün кагыйдәләренә туры килгән әйберләрне эшләргә тырышам. Чөнки мин вокалист. Әйе. Bütün җырчы да вокалист түгел. Ну, вокалист ул менә урысча әйтәм инде. Вокалист, который поет по всем правилам пения. Bütün җырның bütün кагыйдәләрен белеп туры китереп. Чөнки мин 9 ел рәттән укыдым бит. 4 ел музыкальный училищеда, 5 ел консерватория. Әле мин хәзердә һаманда шөгыльләнәм, нәрсәгәдер ирешергә тырышам. Менә җырларда хәзер инде мин күбрәк гел узын җырларга гына игътибар итәм. Чөнки аларда бик философия көчле. Һәм анда узын тын кирәк. Узын тын белән җырларга. Аты бит кайберәүләр җырлый, теге астма белән авырган шикелле, сүз сайын әле кайберсе сүз уртасында тын алып җырлый. Шул нормага кергән менә хәзер. Ашу киләме андыйларны ишеткәндә? Килә. Ну, ашу килә дип аны тыңлыйсы килми. Тыңлыйсы килми аны. Мин андыйларны тиз генә икенче каналга күчерәм. Рөстәм абый, менә бер уйлаганда бит инде сез әйтәсез бит менә астмадагы шикелле дип. Сездә бит бик зур операция кичергән кеше. Менә операциядән соң мөгаен тавышыңны көйләү, тавышыңны яңадан аның көчен кайтару да җиңел булмагандыр. Әллә ни зур артык ни булмады ул минем. Проблема булмады. Чөнки школа пения дигән әйбер бар. Миндә мәктәбе бар, школа үткән кеше мин. Барыбер шулар белән әзрәк тырыштырам инде. Аннары Рөстәм абый, сез бит инде ничә еллар дәвамында Мәдәният һәм сәнгать институтында укыткан кеше, әйбит. Үзегезнең шәкертләрегез дип сез бүген кемнәрне әйтә аласыз? Шәкертләрегез бармы? Сезгә тугры калган? Берсен әйтми калдырсаң, я тотып кыйнарлар, я нәрсә. Берсен дә әйтмим. Аннан соң бер мәсьәлә бар. Дөресен генә әйткәндә, шын җырларга теләп йөргән кешеләр очратмадым мин. Аларга бүген квартира кирәк, бүген зур зарплата кирәк. Һәм популярлык. Һәм бу популярлык кирәк, машина кирәк бүген. Бөтенесе хәзер үк кирәк. Аны ничек итеп эшләргә, ничек итеп җырларга, ничек җыр сәнгатенә, вокал сәнгатенә төшенергә дигән укучыларым булмады. Бүтәннәрнеке дә юк. Менә шундый хәл. Ләкин кайберәүләр барыбер минем шәкертем дип атыйлар, мактанырга да яраталар. Бәлки сез таләпчәнрәк булгансыздыр? Ну, мин Сез бит туры сүзле. Туры инде, шуның белән мин бик газаплар күрдем, Мин алай 200ләнеп йөри алмыйм. Шуңа күрә менә шундый хәл.
Ләкин менә шушы укыту процессын дәвам итеп тагын сорыйм әле. Кызык бит инде ул безгә. Бөтен теге кухнясын белмисең, уку йортында нәрсә булганын. Бүгенге көндә җырның, халкыбыз җырларының, җыр сәнгатенең, гомумән татар җыр сәнгатенең шын мәгънәсен, тәмен белеп, менә мин шундый артист булырга телим дип әйтеп килгән яшьләр бармы? Бардыр, мин күргәнем генә юк. Сезгә ләккәннәр юк. Ну, белмим бит мин. Менә менә шулай итеп җырласаң дигән бер кеше дә юк минем өчен. Сез моның сәбәбе нидә дип уйлыйсыз? Сәбәбе сыйфатлы итеп җырлый белмәгәнлектәндер ул, теге күбесенең. Барыбер нәрсәселәр килеп җитмәй шул. Минем өчен маяк Илһам Шакиров. Аның яшь вакыты. Картайгач әлбәттә ул да ничектер кызганычка күрә аның менә шул картайгач яздырган язмаларын гына уйнаталар. Күбрәк. Ул кызганычка бик сыйфатлы түгел. Булай Илһам абый кебек җырчы дөньяда юк. Татар дөньясында бөтенләй юк. Вот менә шул. Рөстәм абый, менә ул бит инде совет чорында без әйтәбез инде теге бик яратып бетерми торган сүз бар, цензура дигән әйбер бар бит. Дөресен генә әйткәндә, ул күп кенә җырчылар шул цензурадан үтә алмый иде. Әлбәттә, халык хөкеменә барсы да чыга алмый иде. Сез ничек уйлыйсыз? Бәлки, менә әйтәләр бит инде хәзер 1000-гә якын җырчы бар дип әйме? Безнең эстрадабызда да. Сез үзегез менә тормыш иткән кеше бит инде, сәнгатьтә ничәмә еллар булган кеше. Сез ничек уйлыйсыз? Барыбер менә сәнгатьтә цензура булырга тиешме? Ул җырның сыйфаты, шигырьнең сыйфаты өчен кирәкле әйбер дип уйлыйм мин. Әмма ләкин ул бүген юк инде. Менә мәсәлән минем үземнең күп әйберләремне радиодан үткәрмәделәр. Ни өчен үткәрмәделәр? Менә анда худсовет дип изендәйме? Сәнгать совет. Сәнгать советендә. Анда шагыйрьләр дә утыра инде, шагыйрьләр шигырь буенча, музыкага якын кешеләр, музыка буенча, вокалга якын кешеләр, вокалга обсуждать итәләр инде. Менә шуларның берсе, мәсәлән, мин җырлаган әйбернең шагыйрен күрә алмый. Икенчесе композиторын яратмый. Өченчесе меня ненавидит, то есть мине күрә алмый. Менә шул сеткадан үтә алсаң, чыгасың. Әмма ләкин менә мин карап торам, күп кенә калганнарны үтә, мине күтми бирә. Менә ансын мин үземдә аңламыйм, нишләп алай булгандыр. Әйдә менә шушы урында сезнең тавышыгызны ишетеп тагын берәр Җырлармын мин әлбәттә. Ләйсәнгә көн саен җырлый торган бер җырым бар минем. Шуны хәзер шуны җырлап бирмәкче булам. Ах дулкыннар, уйный җилләр чыгуга. Ey kara küz күңелем төште, син сөйкемле сылуга. Ey kara küz күңелем төште, син сөйкемле сылуга. Ах дулкыннар, ярга кага
kanatın. Ey kara güz ellesini şınlap da mı yarattım? Ay kara güz ellesini şınlap da mı yarattım? Ah dolkınlar, oynuyor kıyaş nurunda. Ey kara güzün iki marşı, aşıramadın yolumda. Ey kara güz iki marşı, aşıramadın yolumda. Әйдәгез инде шәхси тормышыгыз турында да бераз сөйләшеп алыйк әле. Кем ул Ләйсән? Үзегез әйтегез әле. Шәхси тормышны инде бик тирәнгә кермичә генә. Юк. Сезнең бүгенге тормышыгыз турында мин беләм, сезнең тормышыгызда бүген бик матур үзгәрешләр. Ләйсән белән таныштырыйк әле. Ләйсән инде ул менә Камал театрына еш йөрүче бер тамашачы булды инде. Әмин Камал театрының фойесында курай уйнап торырга яратам инде. Менә шунда танышып киттек. Вот, менә шуннан соң инде танышып киттек тә яши дә башладык. Нәрсәсе белән җәлеп итте сезне Ләйсән? Ул бердән бик матур. Бик матур. Әле аның буе да миннән зур озынрак. Ләкин төп сәбәбе ул түгел. Төп сәбәбе мәхәббәттер инде. Аннан соң ул музыка өлкәсендә дә менә мин Илһам Шакиров записларын тыңлыйм, Магомаевны тыңлыйм. Чит илләрдән Йонс Кауфманны тыңлыйм, немец җырчысы. Америка җырчысы итальянского происхождения. Марио Ланцены тыңлыйбыз инде. Вот, шуларны бөтенесен яратып, bütün эстраданы да яхшырак белә алмая караганда, мин эстраданы бик белмим. Яшьләрне дә белә. Менә шушы гомуми, общий, менә шушы әйберләр. Безне темалар. Тарткандыр инде. Вот. Шул. Менә шулай дип беләм. Бик әйбәт. Мин бик шат сезнең өчен, Рөстәм абый, менә шушлай ничектер сезне илһамландырып торучы кеше булганга күрә. Ул бит әле янәшәңдә илһамландырып торучы кеше булганда иҗат итүе дә рәхәтрәк. Менә шуңа күрә сезнең ниндидер теге яңа җырлар иҗат итүегезгә, шулай ук ничектер бәйрәмнәрне дә бергә каршы алуыгызга, бергә сәфәрләр кылуыгызга, ул бит инде пар канат булып яшәү, ул гомумән икенче бер дөнья бит. Мин белүемчә, сез бит Сабан туйларына да бергә кайтасыз. Менә әле күптән түгел генә Сабан туйлары булып узды. Туган якларыгызга да кайтып килдегез. Туган авылыма барып кайттык, Бикбауга, Минзәле районы бит инде ул. Шуннан соң әниемнең туган авылы шунда, күрше авыл, Аю авылы инде шунда. Сабан туй бик яхшы булды. Менә ничек каршы ала сезне авылдашлар? Бик әйбәт каршы ала. Менә минем авылда
Мәхасим деген бизнесмен инде ул. Шул бик яхшы мине каршы алды. Һәр вакыт каршы ала. Ул кеше шулай ук менә сәнгать кешеләрендә белә, көрәшчеләр белән дә аралаша. Ул гомумән шундый бик киң колачлы бер зур гәүдәле бер бизнесмен ул. Вот. Бик рәхмәтлемен аларга. Менә ул Үзегез дә бит әле бәйрәм ясыйсыз. Кайтып анда Сабан туенда авылдашлар белән аралашып кына калмыйсыз, сез бит әле анда җырлап та килгәнсез. Ну, анда баргач инде җырламыйча булмый. Чөнки авылга кайткач, авылдашлар сорагач, бернинди дә аларга отказ биреп булмый. Һәрбер өлкән кеше зарланырга ярата бит. Менә безнең яшь чагында бу булай иде. Менә хәзер Сабан туеның да рәте юк, авылның да рәте юк дип. Менә сез гомумән зарлана торган кешеме? Ничегрәк Сабан туйлары, ничек авыл? Кирәкле җирдә зарланам инде. Әйтик, Сабан туйларга мин бер 50 ел җөргәнем юк. Менә ничек? Әйе. Ләйсән алып барды сез Сабан туена. Менә мин шаккатып кайттым, Сабан туйларында бик күңелле, матур үтә. Авыл ни дәрәҗәдә үзгәрә сезнең карашка? Авылдашларыгыз белән дә аралашкансыз. Авыл үзгәрә, ягъни ул авыл уже минем авыл түгел. Чөнки бер кешене танымыйм. Мин 19 яшьтән чыгып киткән кеше. Аннан соң урамдагы бөтен бала-чага русча сөйләшеп йөри. Менә нәрсә. Моны төресен әйтмичә булмый. Кызганычка күрә менә шулай хәл. Шулай. Минем шунда шул балаларның татар телендә сөйләшкәнен ишетәсем килә. Без инде үскәндә рус телен белми идек, ишеткәнебез дә юк. Әйтик, радиодан русча сөйли башласалар, аны борып куялар. Чөнки аны беркем аңламыйдыр. Менә шундый хәл. Әле мин теге кара, менә шундый түгәрәк, кара радио сугыш вакытындагы радиоларны күргән кеше мин. Туган авылга кайту, әнинең туган авылына кайту, туган нигезгә кайту, ул бүгенге Рөстәм өчен моңсумы, хәтирәме? Хәтирә инде, моңсулыгы да бар, моңсулыгы да бар. Мин өзем Казанны бик яратам. Менә Уфада тора алмадым бит мин. Миңа мөнәсәбәт анда бик яхшы. Ләкин барыбер Казан минем туган авылым булмаса да, шушында тартылдым. Алай булгач, әйтегез әле, Казанны менә ни өчен яратасыз? Аны бик күп сүзләр белән әйтергә була. Иң сезнең күңелегездә үзенә тарта торган кеше Казанның нәрсәдә? Мин аны хәзер әйтә алмыйм. Әмма ләкин Казан матурлана, менә мин төзелешләрне карап йөрим. Әйтерсең дә минем өчен шуны төзиләр шикелле. Шуңа шатланам. Менә әле менә Камал театры төзелә бит инде анда, яңа здание. Мин аны көн сайын барып карыйм велосипед белән. Карап йөрим шуларны. Шаккатам, хузурланам, шаккатам, бик шатланам. Чөнки Казанга бәхет елмайды. Әйтик, кризис дип сөйләп йөрделәр моннан берничә еллар элек. Юк, ул кризис вакытында да бит төзелешләр барды, бөтенесе барды. Теге ковид вакытында да, бөтенесе коронавирус вакытында да bütün нәрсә төзелде, бер нәрсә туктамады, нитмәде. Менә хәзер коронавирусның нәрсә икәнен дә белмәгән кешеләр бар инде. Һаман да бер туктаусыз әйтик, менә әле көз көне бит БРИКС дигән әйбер була. Шуңа бит инде Казанны матурлыйлар. Казанга мин иң беренче 6-нчы класста укгандамы, 5-нче класстамы алып килгәннәр инде, карап килдем. Мин шунда хайран калып,
яратып кайткан Шул вакытта күңелдә кирип калган. Инде күңелгә. асфальтларны беренче мәртәбә асфальтлар күреп инде. Вот. Аннан соң мин бәләкәй чактан ук консерватория дигән әйберләрне ишетеп белеп үскәнгә мин консерваториядә укыйм дип уйлыйдыр. Шуңа омтылдым һәм минем bütün теләкләрем кабул булды. Әйтик, консерватория бит инде Большая Красная дигән урамда әйтә. Мин шул вакытта, шушы урамда яшәсәң дип хыяллана идем, әйме. Хыяллана идем. Менә 96 елдан шушы Большая Красная урамында яшимен. Менә Рөстәм абый, Бүтән дөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итте, әйме? Һәм без дөнья студиясендә шушы елыбызны менә шушлай үзебезнең танылган шәхесләребез белән тапшырулар үткәреп, без инде аларны халкыбызга тәкъдим итеп, үз вазифабызны башкарабыз дип әйтик. Менә хәзер сезгә шундый мөмкинлек бар. Сез безнең халкыбызның танылган шәхесе буларак, татар халкыбызга нинди фикерне, нинди уйларыгызны, нинди теләгегезне әйтергә теләр идегез? Мин бөтенләй үк нык өметсез хәлдә түгелмен. Ну, белеп торасыз бит инде. Телебез битеп бара. Менә ни өчен бетә? Чөнки ул кулланышта юк. Аның белән нитеп булмый, тормыш курып булмый. Менә нәрсә? Кызганычка. Тиешле ихтияҗ юк, шулай бит. Ихтияҗ юк инде. Ансыз да яшәп була. Телебез бетмәсен, телкәебез бетмәсен дип нитәм. Шундый битермәскә иде аны ничектер. Телне дә үзебез битерәбез бит. Менә шул ук әбиләр, бабайлар, мин үземдә инде әби бабай яшендә. Моның хәтле генә балаларга татарча дәшмиләр бит, үзләренең балалары бит, юкса оныклары шу вата җимерә урысча сөйләшеп йөриләр. Үзебезнең телебез бит бер телдән дә ким түгел. Кайбер җирләрендә әле артык та булмаса. Шуңа күрә мин татар халкына үзебезнең телебезне ничек саклар өчен нәрсә дә булса, нидә дә булса өлеш күрсәтсеннәр һәрбер кеше дип әйтәм инде. Безнең бит милләтебездә бер милләттән дә ким түгел. Эшчән, тырыш үзебезнең татар халкы бит инде ул. Шуны арттырасым да килә. Чөнки кайбер күрше халыкларыбыз да бит безнең татар халкы исәбенә менә йомшаграк әйтергә тырышам, исәбенә яшиләр перепис вакытларында. Бөтенесен бит татар дип түгел, дип язалар. Менә Фәнвәли Әхмәтовның бер интервьюсын укыдым мин. Менә ул әйбәт язган. Ничек инде мин дигән татар булып туып, башка милләт булып үләргә тиеш дип. Менә нәрсә? Рөстәм абый, әйдәгез инде менә тапшыру ахырында кабат сезнең тиздән булачак юбилейгызга әйләнеп кайтыйк әле. Ул бит инде юбилей, һәр кеше аны ничектер зурлап, икенче төрлерәк каршы алырга тели, әйбәт. Әлбәттә, игътибар булуын да телибез. Сез үзегезнең 75 яшьлек юбилейгызны ничегрәк каршыларга телисез? Мин анда әллә нинди юбилей дигән мероприятиелар эшлисем дә килми, аның белән үземне бимазалыйсым да килми. Минеке ул үтәчәк, кичкенә бәлки организацияләрдә, нәрсәдәме. Просто очрашу, артист белән очрашу. Анда мин бер үзем булам, менә шушы курайларым белән. Тыңлыйсы килгән кеше киреп утыра, шамаса чыга да китә. Менә шул. Бер нинди билетлар, ниләр алар белән Мәшәкатьләнәсегез килми? Мәшәкатьләнәсем дә килми. Аның кирәге дә юк. Нигә кирәк ул? Минем өчен кирәк түгел. Менә шул. Ләкин менә сезнең берәр сольный концертыгыз булса, һәм шунда рәхәтләнеп үзегезнең ничәмә еллык репертуарыгыздан җырларыгызны башкарсагыз, бу бик Юк, ул була торган эш түгел. Нине белдерергә кирәк? Әз генә үзеңнең яшеңне һәм
ничек дип әйтим инде. Бар ул анда бик каты интегеп йөрүчеләр. Алар исемлегендә буласым килми. Ә менә иҗат өлкәсендә Рөстәм абый ниндидер менә хыялыгыз һәм иҗат өлкәсендә башкарырга теләгән нидер эшләрегез бармы? Бер кеше гомере генә җитми аңа. Мин теләгән әйберләргә. Бер кеше гомере генә җитми. Чөнки иң зур югалту ул кичкенә вакытта заяга үткән гомер. Трай дип беләсезме? Авылда ни музыкант юк, грамотный музыкант, ни бер инструмент юк, бер нәрсә юк. Менә мин шул вакытта ук гомернең заяга үткәнен сизәдер. Эх, менә шәһәрдә булсам, менә шул музыкаль школа монда нәрсәме? Менә шундый әйберләр авылда каян булсын инде, электр уты булмаган җирдә. Ә үзегезнең тулы репертуарыгызны, сезнең бит җырларыгыз бик күп, аларны туплый алдыгызмы Рөстәм? Юк, нигә туплыйм мин аны? Менә җырлаган киткән инде, беткән. Аны Ни нишләп? өчен? Ни өчен икәнен әйтә алмыйм. Ул бит сезнең мирасыгыз. Сез әле менә ул җырларны яңадан яздырып, җырларыгызны туплап биреп калдырасыз Яңадан килгән яздыру радиоларга. бөтенләй дөрес түгел. Һәр нәрсәнең үз вакыты инде. Әлбәттә, әлбәттә. Менә бу ничек дип әйтим? От добра добра не ищут диләр бит руслар. Әйе. Кирәк түгеланың белән маташырга. Вот. Яңа җырлар. Яңа җырлар миңа хәзер кирәкми. Мин ана шул булса, мине бары тик ана шул озын җырлар гына кызыксындыра. Озын җырлар, мәгънәле җырлар, философиясе булсын, диапазоны булсын. Менә шул бары тик шул кызыксындыра миңа. Калган әйберләр миңа бөтенләй кызык түгел. Рөстәм абый, менә тормышыгыз әле алга табада җырлы моңлы булсын. Сезгә шуны телим. Амин. Үземдә телим мин аны шуны. Шуңа күрә сезнең әле тавышыгыз гаҗәеп матур. Мин теләр идем, менә сезне шушындый тенор тавышлы гаҗәеп җырчыбыз буларак әле концертларга да чакырсыннар иде. Читтә калдырмасыннар иде. Менә бүгенге тапшыруыбызда утырып очрашып сөйләшүебез моңа бер этәргеч булсын иде. Һәм гомумән мин сезне якынлашып килүче юбилеегыз белән чын күңелемнән котлыйм. Исәнлектә, саулыкта, ләйсән белән тигезлектә матур җырлы моңлы гомер телим сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Рөстәм абый, менә шундый теләкләр, ә инде тапшыруыбызны тагын бер сездән музыкаль бүләк белән тәмамлыйсы килә. Менә сез бит кубызда да уйныйсыз, курайда гына түгел, тамашачыларыбыз анысын да ишетсеннәр әле. Бу көннәрдә, бу айларда безнең республикабызда да, республикадан читтә дә бик матур сабан туйларыбыз, милли бәйрәмнәребез уза. Менә шул уңайдан шул сабан туйларын тагын да күңеллерәк итер өчен халкыбызга берәр музыкаль бүләк. Әйе, менә сабан туй кие. Әйдәгез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген Дөнья студиясендә кунакта Башкортстанның атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов иде. Әңгәмәне Энҗи Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.